Сәлам дуслар. Кабат ял көннәренең үтеп киткәне сизелмәде дә. Бүген яңадан атна башланды. Авырсынып, кемдер эшкә ашыга, кемдер инде лаеклы ялда безнең тапшыруны карый торгандыр. Кайда гына булсагыз да безне карыйсыз икән, димәк, Аллага шөкер, тормышыгыз матур бара. Тапшыруда бүген бары 2 котлау хаты. Бүгенге сәламне без Иске Кулатка районы Кирюшкино авылына юллыйбыз. Хөрмәтле якташыбыз Амиров Равил Мунирович бүген үзенең матур туган көнен каршылый. Аңа 67 яшь тула. Ихластан бу матур гомер бәйрәме белән аны кызы Райля Равильевна Тимербулатова, кияве Равил, оныклары Расита һәм Рита котлыйлар. Безнең яраткан әткәебез Кирюшкино авылында күп балалы гаиләдә туып үсеп, бүген дә үз авылын ташламыйча анда гомер итә. Балачактан ук аның иңнәренә күп авырлык төшкән. Әтиләре сугыштан бер аяксыз кайтып, балаларга тормышны бик иртә үзләренә тартып барырга туры килә. Шуңадырла безнең якыныбыз эш сөючән булып үсә. Бүген дә ул ару-тару белмичә, һаман нидер эшләп йөри. Гомер барышында ул авылда терлекчелек белән кайнап, фермада эшли. Авылыбызда аны хөрмәт итмәгән кешеләр юктыр. Үсеп җиткәч, ул үзенә гомерлек яр итеп, күрше Урта Терешка авылыннан әниебез, әбиебез Әминә Валиевнаны кияүгә ала. Һәм алар бергә 45 елдан артык яшиләр инде. Шушы гомер эшендә эш кызларын дөньяга тудырып, хәзер инде 4 оныклары һәм 1 оныкчаларына сөенеп яшиләр. Әтием минем горурлыгым. Һәр кемнең туган йорты, гаиләсе була. Гаилә ул сине яклый, саклый торган бер оя. Бу ояда кеше үзен тыныч, усаллыклардан сакланган итеп тоя. Һәр кемнең тормышы туган йорттан, гаиләдән башлана. Гаиләдә генә балалар дөрес тәрбия ала. Җир йөзендә иң якын кешеләр әти-әнидер. Әни үзенең назын бирсә, әти һәр яктан терәк булып тора. Әтиләрнең канат астында үзеңне көчле һәм иркен хис итәсең. Минем әтием дә бик яхшы, олы җанлы, әйбәт әти. Минем әти-әнием безне бик яраталар. Мин шатлыгымны да, борчуларымны да аларга сөйлим. Алар мине аңларга тырышалар. Безнең гаилә бик тату һәм бәхетле. Әти-әнием өйдә тынычлык, ярату булсын өчен күп көч куялар. Безне яхшылык белән начарлыкны аера белергә, кешеләр белән уртак тел табарга, тыңлаучан, хезмәт сөючән һәм намуслы булырга өйрәттеләр. Әтиебез үрнәк гаилә башлыгы. Әнинең яраткан сүзе бар, әти сүзе бер була. Нинди генә эш эшләсәк тә, әти киңәшеннән, әти рөхсәтеннән башка эшләмибез. Әти безнең өчен үрнәк тә, терәк тә. Әтиебез турында 70 төрле һөнәр иясе дияргә була. Аның кулыннан килмәгән эше юк. 15 апрель көнендә әтиебезгә 67 яшь тула. Кадерле әтием, сине ихлас күңелдән тулган көнең белән котлыйм. Сиңа аяз күк йөзе, кырыштайнык сәламәтлек, кояштай озын гомер һәм шиксез шатлыклар телим. Сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерлесин. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Мин сиңа бер генә телим: саулык, саулык, саулык. Саулык ул озын гомер, бәхет һәм мәхәббәт нурының тамчысы. Күңелең күгендә көндә кояш, көндә яз булсын. Әтиемнең туган көне мин янында була алмам. Табыныңа кайнар чәйне ясап әткәй куя алмам. Тик шулай да күңелем белән мин һәр вакыт янәшә. Газизкаем, бәхет татып, 100 яшькә кадәр яшә. Сиңа сокланып карыйбыз, бар яктан үрнәк алып. Котлыймын туган көнеңдә йөзеңнән үбеп алып. Хөрмәтле Равил Мунирович, кызыгыз Райля, тормыш иптәше Равил, оныкларыгыз Расита һәм Рита юллаган бар теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз.
Гомер үзәнендә синең эзләр дәшә безне олы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Равил Мунирович Амиров хөрмәтенә безнең почтага тагын бер котлау хаты килде. Бу юлы Урта Терешка авылыннан сеңелесе Азизовлар гаиләсе Зәкия Мунировна, тормыш иптәше Вилдан Рахимҗанович, уллары Илдар, тормыш иптәше Инна, оныклары Тимур һәм Динар, уллары Илдус, тормыш иптәше Алсу һәм оныклары Самирочка аңа йөрәк түрләреннән чыккан иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Без бер туганнар бу дөньяга җидәү килдек. Абыем минем өчен бар яктан үрнәк өлгесе булды. Ул бик тырыш, башлаган эшен җиренә җиткереп эшләүче булды. Аз сүзле, төпле эшле диләр аның хакында. Абыем гомердә дә тормыш малы артыннан чапмады. Киресенчә, барына бәрәкәт дип, бик матур Әминә апа белән гомер итте. Алар һәр вакыт җылы күңелләре, ачык йөзләре белән безне кунакка каршы алалар. Кирәк вакытта ярдәмгә дә киләләр. Ә инде аларның төпле киңәшләреннән башка минем тормышымны күз аллый да алмыймын. Абыем минем, әле ярый бәхетемә бу тормышта син булгансың. Барысы өчен дә олы рәхмәтемне әйтәм. Әтиемне алмаштыра алырлык, терәк була алырлык кешем син. Алга таба да шулай җылы туганлык мөнәсәбәтләрен өзмичә матур гомер итик. Менә инде синең матур гомер бәйрәмең. Рөхсәт ит сине котлап саулык теләргә. Чөнки аны иң зур байлык диләр. Балаларыгыз урнашкан, оныкларыгыз шатландырып яши. Бу дөньядан ям, тәм табып, матур гомер кичерегез. Абыемның йөзләрендә җыерчыклар күренә. Әкрен генә гомеренең күзләренә ул керә. Бер әтидән, бер әнидән, бер карында үскәнбез. Бер-беребезгә терәк булып яшәргә без килгәнбез. Арабыз ерак түгел ул. Килдек менә кунакка, язмасын ул сезнең белән аерылырга узакка. Котлап туган көнең белән саулык, шатлык телибез. Синнән башка яшәүләрне абыебыз күрмибез. Хөрмәтле Равил Мунирович, Урта Терешка авылыннан сеңелегез Зәкия Мунировна гаиләсе белән юллаган музыкаль бүләкне дә тыңларга чакырабыз. Бәхетле булыгыз. Исемеңне
абыйлы булып үсәргә миңа зур бәхет тиде. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында оянырлык абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап үстек, җырлап яшик абыен илле булып. Нинди генә хәл булмасын, туган ара бозылмасын, әти сүзе йөрәктә. Бу сүзләрнең көчен каплап, яшик туганлыкны саклап, антлар бирешмәсәк тә. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында оянырлык абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап үстек, җырлап яшик абыен илле булып. Кирәктә ярдәмләшерлек, кирәктә киңәшерлек, булсын уртак уйларыбыз, таңнар аттырганга кадәр утырып сөйләшерлек. Бик кадерле әниебез, алтын чәчле сеңелебез, гөлләре өебезнең. Гомерләре озын булсын, әти-әниле, абыйлы, бәхетле гаиләбезнең. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында тоянырлык абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап үстек, җырлап яшик абый сеңеле булып. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында тоянырлык абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап үстек, җырлап яшик абый сеңеле булып. Эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап үстек, җырлап яшик абый сеңеле булып, абый сеңеле булып. Шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Киләсе очрашларга кадәр. Пока-пока.